Бүген кич әлбәттә опера балет театрында үтәчәк зур тантанада президентыбыз ул лаеклы җиңүчеләрне билгеләп аларга үзенең таныклыкларын тапшырыр һәм мин сезгә игълан итәм 2021 елның Бөек Тукаебызның бүләге лауреатларын. Аларның берсе Факил Миңмөхәммәт улы Сафин. Саташып аткан таң роман трилогиясе һәм Гөлҗиһан повесты өчен. Факил абый, күрнегез әле, бирегә килсәгез дә ярый. Ул безнең бик күп еллар инде бик матур туплап һәм инде безнең әле булдыклы җитәкчебез дә булып, ул безнең шаулы язучылар бүлеген җитәкли һәм алар белән бик матур, бик иҗади эшләр алып бара. Икенче җиңүчебез ул Фидания Нургаяз кызы Нуруллина. Һәрберебезгә таныш сәхнәдә Туфан Миңнуллинның гөргөр кияүләрендәге Гөркинә, Нәкый Сәнбәтнең Миркәй белән Айсылу әсәрендә Айсылу, Мәрфуга Тинчурин зәңгәр шәлендә, Мәчтүрә Нәкый Сәнбәтнең портфельле кияүендә, Чәчәк Нурихан Фаттахның Кул Гали әсәрендә, Тинчуринның Казан сөлгесендә Саҗидә, Хайвахитның Туй алдыннан әсәрендә Йолдыз, Рабит Батулланың Кичер мине Әнкәй әсәрендә Дилфүзә, Зөлфат Хакимның Мин төш күрдем әсәрендә Мөршидә, Гыйләҗевның баскетболист әсәрендә Люция һәм башка бик күп күренекле хатын-кыз образлары тудырган өчен алкышлыйк әле үзен. Һәм менә безнең өченче җиңүчебез ул Григорий Львович Эйдинов. Нефт һәм заман, Казан альбомы, Татар әкиятләре дөньясы, Казан серләре графика серияле һәм Татар дөньясы китабын бизәгән өчен алкышлыйк әле үзен җиңүчебезнең.